Білімде бүйіклік һәм матурлық. Білім інжілер хазинесінен де қимметрек, деп язып қалдырған 12-ші ғасыр фарсы шахири Захиди Самарканди. Бүгінгі шығарылышыбыз мәғариф дүниясының ең мөһим һәм зур бәйрәменә білім күніне бағышлана. Исәнмесез, эфирда білім дүниясы. Алдағы минутларда. Бірінші адымдар полилингваль білім беруінің программа мәктәбі ашылышы неше узды? Хәтта миллиардта қызғаныш түгел, республиканың қайсы районында ең қибат ауыл мәктәбі қалқып шықты. Кесе ақшасы, не үшін Россиялілер балаларын ақша эшләргә жибәрә? Білім күнінде Қазанда бірінші полилингваль білім беру комплексы ашылды. Бұл республиканың мәғариф өлкәсендә ең зур вакыйга. Икенче төрле әйткәндә, бу үсеп килүче буынны яңа заманча алымнарны кулланып укыту моделе. Биредә телләрне рус, татар һәм инглиз телләрен үзләштерү генә максат итеп куелмый. Балалар әлеге телләрдә фикер йөртә белергә өйрәнергә тиеш. Димәк, киләчәктә әлеге күнекмәләр сабыйларны глобаль фән, икътисад дөньясына илтәчәк. Мәктәп укучылардан конкурентлыкка сәләтле шәхесләр үстерәчәк. Полилингваль комплекслар адымнар программасы кысаларында Татарстанның беренче президенты Минтимир Шаймиев инициативасы белән булдырыла. Дәүләт киңәшчесе аларга мәктәп фәлсәфәсе белемгә һәм татулыкка юл фәлсәфәсе салынганына ышана. Білім беру комплексы нәрсәләр белән шаккатырган? Комплекс өчен кадрларны кайда әзерләячәкләр? Һәм комплекста беренче адымнарын ясаучылар кем? Бу хакта Мәрсилә Искәндәрова репортажында. Хәтерлим мин әле бүген гыдай сентябрьнең 1-е җиткәнен. Быелгы 1 сентябрьне Казан шәһәре һәр вакыт хәтерләр. Чөнки бүген тарихи вакыйга. Беренчеләрдән булып адымнар полилингваль комплексы ачыла. Әти-әниләрнең һәм балаларның шат йөзләре биредә тудырылган иң уңай шартлар турында сөйләп тора сыман. Яңа уку елы яңа мәктәптә башлана. Бер яңа адымнар полилингваль комплексына укучылар агыла. Чөнки бу уникаль белем бирү үзәге. Хәтта чит шәһәрләрдән килгән балалар өчен 240 урынга исәпләнгән интернат эшләячәк. Киләчәктә чыгарылыр сыйныф укучылары эш һәм аннан да күбрәк телне аңлый белү өчен генә түгел, ә ул телләрдә уйлый һәм фикер йөртә алачаклар. Әлеге мәктәпне тәмамлаучылар яңа буын кешеләре. Минем улым 1 класска, 1 сыйныфка укырга керә. Без шундый шатбыз. Бу мәктәп безгә бик ошый. Шундый яхшы атмосфера, шундый яхшы укытучыбыз, Аллага шөкер, эләкте. Шундый яхшы директорыбыз. Без бик шатбыз. Білім беру комплексы 165 номерлы Казан мәктәбе базасында оештырылган. Ул 3 мәктәпне үз иченә ала. 480 урынга төзекләндерелгән башлангыч мәктәп, 800 урынга исәпләнгән Бишүрен урамындагы билингваль һәм 1224 урынга исәпләнгән Бондаренко урамындагы яңа полилингваль мәктәп. Моннан тыш комплекс составына балалар бакчалары һәм 270 урынга исәпләнгән өстәмә білім беру үзәге керәчәк. Ул Пламя балалар лагеры базасында оештырылачак. Бүген йөзләр көләш безне, күңел сөенә, атлыйбыз тәүге адымнар, белем иленә. Бу уку елында комплекска 2688 укучы бара, 444 хезмәткәр эшли. Укытуның төп юнәлешләре филология һәм социаль-гуманитар профильләр булачак. Дәрестән тыш эш кысаларында инглиз, испан һәм төрек телләрен өйрәнүдә планлаштырыла. Барлык фән укытучыларын да 3 телдә белем бирә алырлык итеп әзерлиләр. Киләчәктә Татарстаныбыз үзенең туган телен, мәдәни мирасын саклап калачак һәм аны буыннан буынга тапшырачак. Бу мәктәпкә әлбәттә бик шат эләгер безгә. Минем кызым инде монда 1 класстан укый. Менә шул адымнар мәктәпне ачканга сразу уйларымда монда эләгергә булдым инде. Кечкенә кызымны тоже монда инде шул татар теле, безнең родной телебез, шуны инде белергә. Білім беру үзәгендә ашхана, бассейн, спорт залы, гардероблар, остаханәләр, актлар залы, уку кабинетлары, китапханәләр урнашкан. Бинаның гомуми мәйданы якынча 14 000 квадрат метр тәшкил итә. Балаларга ул дөрес әйткәндә беренче тормый. Әгәр дә дөрес методика була икән, дөрес концепция була икән, матур иттереп, аннан бөтен укытучылар килә. Укытучы, тәрбияче, укытучы да булырга. Здравствуй, новая школа! Здравствуй, новый учебный год! Шулай ук бүген адымнар полилингваль мәктәбе Алабуга шәһәрендә дә ачылды. Балаларны җыйган вакытта төп 2 мәсьәләгә игътибарыбызны, диккатыбызны юнәлдек. Беренчедән, бала туган телендә аралашырга, иң киминнән татарча аңлап,
сөйләгәнгә хәбәрдар булырга тиеш иде. Һәм дә әлбәттә аның инглизсеннән дә функциональ белү дәрәҗәсе нык булырга тиеш. Татарстанда Казан адымнар полилингваль комплексы барлыкка килгән иң беренче шәһәр булды. Әле 2022 елга кадәр шундый 6 комплексны эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Минтимер Шәймиев инициативасы белән проектның төп максаты балалар рус, татар, инглиз телләрендә белем алачак һәм милләтара татулык рухында тәрбияләнәчәк белем бирү комплексы моделен булдыру. Укучыларны әзерләү процессы иртәрәк башланды. Бу инде безнең Федераль университет нигезендә 3-нче ел без бюджет хисабына укыта башладык. Һәм бу безнең полингваль мәктәпләр өчен берничә һөнәр бирә. Әлбәттә менә мисал өчен татар теле һәм инглиз теле дипломнар яки биология һәм татар теле. Бу инде әлбәттә укучыга файда эшләсә дә үзенә үз һөнәре буенча эш табачак. Сыйфатлы белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган әлеге мәктәп һичшиксез иң яхшы кадрларны гына әзерләр. 6да белгән ана телен 60та онытмас. Телне һәм гореф-гадәтләрне саклау тәүге адымнардан башлана. Республикабыз өчен чираттагы әһәмиятле вакыйга 1 миллиард сумлык район мәктәбе ачылу. Мондый дәрәҗәдәге мәктәпләр Татарстан районнарында әлегә кадәр юк иде. Күп профильле лицей Казаннан ерак түгел Питрәш районында урнашкан. Бу Татарстанның авыл җирлегендә ачылган шәһәр форматындагы беренче белем бирү йорты. Әмма бу гади мәктәп кенә булмаячак. Әлбәттә ул зур, уңайлы, заманча җиһазландырылган. Моннан тыш белем бирү йорты базасында Россиядә беренче балалар агробиологик станциясе булдыруда планлаштырыла. Станциянең максаты нидән гыйбарәт булачак? Инновацион белем бирү үзәгенә тагын нәрсәләр керәчәк? Хәбәрчебез Гөлфия Гыйбайдуллина белеште. Питрәшлеләр яңа уку елын яңа мәктәптә каршы ала. Кадерле балалар, ата-аналар, укучыларыбыз, чакырылган кунаклар, сезне барыгызны да менә зур тантана белән котлыйм. Әлбәттә, менә монда бу мәктәп бик кирәк. Яңа мәктәп ачылышын бигрәк тә яшь ата-аналар зарыгып көтте. Чөнки Питрәш районының зур һәм тиз үсә бара торган әлеге торак комплексында моңарчы мәктәп булмаган. Балаларны берничә чакрым ераклыктагы белем бирү үзәгенә йөртеп укытканнар алар. Ә быел яшәгән йортлар янында гына лицей булдырылды. Лицейның да нинди бит әле? Минем кызым 2нче класска бара. Безгә шундый бәхет татыды. Быел без беренче тапкыр яңа мәктәпкә барабыз. Без 1 ел Старый Шәгали мәктәбенә йөреп укыдык. Балалар да яңа мәктәпкә шатланып килә. Аларны бит бирдә күп мөмкинлекләр көтә. Мин хәрефләр белән язарга яратам. Күп профильле лицей Советлар Союзы герое Галимҗан Камалиев исемен йөртәчәк. Барлыгы 1224 укучыга исәпләнгән. Белем бирү төзелешен булдыру Питрәш районы торак комплексы өчен генә түгел, ә барлык Татарстанга уникаль проект булды. Чөнки мондый белем бирү үзәге авыл җирлеге өчен беренче мәртәбә булдырылды. Беренчедән бу безнең комплекста бердән-бер мәктәп. Өй янында гына. Безнең өчен иң мөһиме булган инде фактор дип әйтик инде. Аннары мәктәпнең статусы да инде менә лицей. Алга таба лицей базасында прогресс белем бирү үзәге яңа инновацион типтагы учреждениеләр төзү планлаштырыла. Анда компактлы бәйләнешле территорияләрдә урнашкан белем бирү үзәкләрен кертү тәкъдим ителә. Советлар Союзы герое Галимҗан Камалиев исемендәге күп профильле лицей 51 класска комплект, 8 төркемгә исәпләнгән Ивушка балалар бакчасы, 12 төркемгә исәпләнгән Росток балалар бакчасы, Россиядә яңа төзелә торган беренче өстәмә белем бирү профильле учреждениесе балалар агробиология станциясе керәчәк. Безнең баштагы планнарыбыз бик зур. Һәм без балаларны тирәнтен өйрәнергә тырышырбыз инде. Шундый фәннәрдән биология, химия, физика, информатика, математика. Төзеләчәк балалар агробиология станциясенең төп максаты балалар түгәрәк эше, дәрестән тыш эшчәнлек. Аннары профильле юнәлешләр аша урта мәктәптә үзләренең киләчәк юлларын аңлауга килә алу өчен. Чөнки югары квалификацияле белгечләр һәрвакыт кирәк. Безнең балалар яңа, ата-аналар яңа, укытучылар бөтенебез лицей яңа. Хәзер без бу лицейда бер гаилә төзергә тиеш. Бөтенебез бергә ирешергә тиеш бөтен планнарыбызны.
Мәктәпнең 3 катлы бинасы 2 эчке ишек алды һәм үзәк вестибюль тирәсендә формалашкан 4 функциональ блоктан тора. 2 физика кабинеты, лабораторияле, 2 химия кабинеты, биология кабинеты, лабораторияле, табигать белеме кабинеты, 2 инженерлык әзерлеге кабинеты, робототехника һәм 3D модельләштерү кабинеты, 4 информатика кабинеты, малайлар һәм кызлар өчен 4 технология кабинеты бар. Барысында санатта бетереп булмый. Гомумән, җаның теләгән мәктәп бу. Рәхәтләнеп белем алырга да, күңел ачырга да бөтен уңайлыклар тудырылган. Укучыларның уңышлары күп булсын. Һәр 3-нче Россияле яшүсмерләр мәктәп елларыннан ук эшли башларга тиеш дип саный. Махсус сораштыруны эш эзләү буенча федераль портал уздырган. Мәсьәләгә карата үз фикерен Нияз Рахман сөйләп үтәчәк. Аның традицион кызыклы тәнәфес рубрикасында интернет дөньясындагы мәгариф өлкәсенең иң кызыклы яңалыклары тупланган. Сәлам дуслар, бұл қызыл тәнәфес рубрикасы һәм мин Нияз Рахман. Үтті дә китті бұл жай, оның белән бергә каникулларда. Миңа калса әле мәктәпне һәм үзенең сыйныфташларын булай сагынганы булмагандыр укучыларның. Аллага тапшырып укулар башланып китте. Интернет челтәре бер генә минутка да тынып тормый. Иң кызыклы яңалыкларны нәкъ менә үзебезнең сәхифәгә тупладык. Балалар эшләргә тиешме соңгы вакытта бу сорау шактый еш яңгырый. Ә без мәктәпкә укыган чакта бу гадәти күренеш иде. Кемдер каникуллар чорында көтү көтә, кемдер ындыр табагында эшли, ә кемдер комбайн ярдәмчесе. Ә аның әле колхоз биргән бүләген 1 сентябрь көнне алуы үзен тора иде. Шул уңайдан илдә сораштыру үткәргәннәр. 12% респондент яшүсмерләр урта мәктәптә үк акча эшли башларга тиеш дип саный. Ә 21% халык югары классларда эшкә тотынырга була ди. Ә менә 23% сораштыручы бары тик бала студент булып 1-нче курска укырга кергәч кенә эш эзли башларга тиеш дигән фикердә. Тагын бер кызыклы факт: сораштыручыларның 92% эшләүче яшүсмерләргә матди ярдәм күрсәтү яклы икән. Әйе, эшләп ашау беркемгә дә комачау итми ул. Кто не работает, тот ест. Скаут кызлар битлек тегә акча эшләү өчен түгел, ярдәм үзеннән. Башта бу кызлар печенье пешереп сата, аннары шул акчага битлек тегәргә була. Американың Колорадо штатыннан скаут кызларны җирле башлангыч мәктәпкә ярдәм итәргә һәм коронавирустан саклану өчен битлекләр тегәргә карар кыла. Моны Эмма Бангертер тәкъдим итә. Һәм алар 40-тан артык битлек һәм саклану чаралары әзерли. Америкада гына түгел, безнең кызлар да булдыра бит. Хәтерәсәгез, Шоулы кызы София маскалар җитмәгәнен ишеткәч, эшкә тотынган иде. Иң мөһиме, каягына булмасын, кызлар ярдәмгә ашыга һәм бу иң сөендергәне. Я очень люблю петь и выступать на сцене. Когда узнала про дефицит масок, я решила помочь волонтерам и шью маски бесплатно. Ничек итеп укучыларга ярдәм итмисең инде? Мәктәпкә бару үзен тора бит. Сумка, дәфтәр, пенал һәм башка төрле кирәк-яраклар ала башласа, тагын бер сораштыру нәкъ менә 1-нче сыйныфка баланы әзерләү турында. 31% Россияле баланы мәктәпкә әзерләү өчен кимендә 15 мең акча җитә дип саный. 28% сораштыручы бу сумма 20 меңгә кадәр ди. Ә менә 19% халык хәтта 5-10 меңгә җитә дигән фикердә. Ә менә 41% кеше быел чыгымнар шул ук дәрәҗәдә калган, 34% чыгымнар арткан дип саный. 25% чыгымнарның кимүенә ышана. Әле бу ел дәвамында булган башка чыгымнарны санамаганда. Аларында кушсаң, чәчләр үрә торырлык булырга мөмкин. Сколько школьного у нас там вышло? Ну, где-то на 4000 вышло вот этих вот всех школьных дел. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Сез дә максат һәм хыяллар белән яшәгез. Иртәме соңмы ул чынга ашачак. Барысы да нәкъ менә сезнең кулда. Очрашканга кадәр. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбыз барлыгын онытмадыгызмы? Сездән язмалар һәм комментарийлар көтеп калабыз. Шулай ук аккаунтларыбызда күрми калган чыгарылышларыбыз белән дә таныша аласыз. Ә без сезне белем көне белән котлыйбыз. Яңа уку елында белемгә юлыгыз уң булсын. Һәр яңа көн сезгә бары тик алган белемнәрегездән, хезмәттәшләрегез һәм дусларыгыз белән аралашудан ләззәт кенә биреп торсын. Уңышлар һәм шиксез илһамлы ел теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.